Урожай хуҗалыгының басу кырларын заманча техника еңлей. Табын түренә узасы икмәккә нигез салына. Биредә хуҗалык җитәкчесеннән алып, һәр белгечкә кадәр эшне оешкан төстә алып бару хас. Шулай ук техниканың яңа булуда мөһим роль уйный. Намуслы механизатор Азамат Мирзаяновка заманча компьютерлаштырылган хош пронта чәчү комплексын таккан Massey Ferguson тракторында будайны чәчү ышанып тапшырылган. Тракторда байлайды, компьютерлар. Куәтле техниканы механизатор түгел, а навигацион система йөртә. Бүген кыр батырларына рульне да тотырга кирәкми. Чөнки бар нәрсә автоматлаштырылган. Ел сайын хуҗалык техник паркын яңартуга зур игътибар бирә. Быел сатып алынган яңа хош пронта чәчү комплексы 3 эшне бер юлы алып барып, урожай җәмгыятенең эшен күпкә җиңеләйтте. Безнең бүген хуҗалыкта 49 берәмлек техника бар, шуларның 5 Massey Ferguson тракторы заманча, 2744 тракторы, 2700 тракторы, 12 тракторлары. Быелгы елны инде без яңа Walter T190 дигән трактор алдык. Һәм Хорш Пронта дигән кас кертмәле одновременно сеялка алдык. Бүгенге көндә безнең барлык чәчү эшләре тәмамлану алдында. Безнең алган Хорш Пронта сеялкасы инде одновременно чәчә, кас кертә, карбамидная смесь һәм удобрениедә. Ул 3 операцияны бергә эшләй. Моның алдыннан безнең культивацияласы да юк, үзе кәтүкле, үзе культивациялай, үзе чәчеп бара инде. Бу күп кенә безнең операцияларны кәметергә һәм бер механизатор күп операцияны бер үзе генә эшли. Районның алдынгы хуҗалыгы бүген язгы кыр эшләре буенча финиш сызыгында. Барлыгы 10 000 гектар мәйданда чәчү эшләре төгәлләнгән. Быелгы елда инде арпаның тефкиш сортын үрчетергә булды. Һәм бу Татарстанның научный наискасының яңа продукты дип әйтергә була инде. Шулай ук Бурчакның народ һәм Салават дигән сортларын үстерәбез. Будайның Кенельский юбилейная дигән суперэлит алып кайтып чәчтек 100 гектарда. Һәм Конюк дигән сорт чәчтек инде. Биредә эш 2 сменада оештырылып, көндез дә, караңгы төндә дә кырларда техника гөрелтесе туктап тормады. Язгы чәчүдә 50гә якын техника һәм 45 фидакар хезмәткәр катнашты. Һәркем үз эшен белеп, җаваплылык тоеп, көннең һәр минутын максатчан файдаланып калырга омтылды. Аларның бу көннәрдәге тырыш эшчәнлеге көзен мул уңыш белән сөендерсен дигән теләктә калабыз. Лена Насыртдинова, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.